Цунами командасының компас уклары көньяк юнәлешне күрсәтә. Димәк, хәзинә шунда яшерелгән. Хәзер тизрәк көндәшләрен узып, алтынны табарга кирәк. Бу командага чираттагы очколар китерәчәк. Эко-квест дип аталучы әлеге уен онда катнашучыларга әйләнә-тирә мөхитне саклау, үсемлекләр, хайваннар дөньясы, бер сүз белән әйткәндә, туган як табигате турында байтак кына мәгълүмат тупларга ярдәм итә. Мы сегодня проводим эко-квест. Что такое эко-квест? Без бүген эко-квест үткәрәбез. Эко-квест яңа уен төре. Ул әйләнә-тирәлеккә җайлашырга өйрәтү, табышмаклар, башваткычларга җавап табу, төрле хәрәкәтләр, экологик биремнәр, экологик плакатлар һәм экологик сорауларга җавап бирү дигән сүз. Бүген без компас белән эшләдек, кладлар эзләдек, анарсын загадкалар белән. Без бу компас белән биян клад эзләдек. Иң ашаганы без биюдек. Бу көнне Медведский паркы һәм дуслык скверлары бала-чага тавышыннан гөр килде. Бәйрәмгә килгән кунакларны сап-сары бал кортлары, зур кызыл канатлы бөҗәкләр, әкият скульптуралары фестивале геройлары каршы алды. Төрле милләт халыкларының гырыф-гадәтләрен чагылдырган бизәкле тәлинкәләр, татар, рус, чуаш телләрендә яңгыраган җырлар, барысы да районыбыздагы милләтләр бердәмлеген, дуслык скверының асылын гәүдәләндерде. Этот парк, он маленький, живой уголочек посередине маленького города. Есть куда выйти погулять с ребенком. Гуляем. Ну, очень хорошо. И организация тоже организовали праздник. Очень хороший. Весело. Әмінә минем яшәгән шәһәрем викторинасында катнашучылар нәрсә ул өстәл әтәче дигән сорауга озак көттерми генә сәгать дип җавап бирде. Ике командага бүленгән 4нче сыйныф укучыларына уенда җиңү яулар өчен куркак этне дә сүрәтләргә, нурлат турында шактый гына сорауларга да җавап бирергә туры килде. Для учащихся 4 классов мы подготовили конкурсную игровую программу. 4нче сыйныф укучылары өчен без уен формасында конкурс оештырырга уйладык. Төрле характердагы сораулар, уеннар әзерләдек. Алар Татарстан, Нурлат тарихы һәм билгеле әдәбиятка кагылышлы сорауларга җавап эзләде. Балалар яраткан хәрәкәтле уеннар да уйнадык. Много вопросов о литературе. Биек агачлар ышыгында өлкәннәр шахмат шашка турнирында көч сынашкан арада паркның үзәгендә Kids Fest дип исемләнгән балалар фестивале гөрләде. Күңелле җырлар һәм дәртле биюләргә күтәренке кәефтә өстәлгәч, дуслык фестивале онытылмаслык бәйрәмгә әверелде.